сіз татарлар тапшыруын қарайсыз. Студияда мен Эльвира Хөснетдинова. Бүгін біздің программада Рауил Шафигуллин истәлегенә. Һәр көнлек һәр атналык кунагыбыз иде. Рауил абый һәр вакыт балалар белән очрашып, шигырьләрен укып, җырларын җырлап, менә Татарлар балыклыда. Авыллар бәйгесендә нәкъ менә шушы Күкмара районы балыклы авылы җиңүчеләренең берсе. Алар милли жанлы. Оршалар әйтте, Гүлия мәсәгәне ясамый. Ул дишитик кенә тикми. Нишләбдем? Нишидик тә тигәм. Аккордеонист Мансур Абдуллин. Малайлар, кызлар, ансамбль безгә килеп, мәдәниятне өйрәнсәк, без инде үзебезнең мәдәниятебезне күтәрсәк, бик яхшы булыр иде. Дистәгә якын китап авторы, Татарстан язучылар берлеге әгъзасы, Татарстанның атказаңа мәдәният хезмәткәре Рауил Шафигуллинның безнең арадан китүенә дә атнадан артык. Туган ягы Ульяновск өлкәсенең Димитровград шәһәрендә мәрхүмнең туганнары һәм татар җәмәгатьчелеге аның җидесенә аш мәҗлесе уздырдылар. Туган авылы Парауда хезмәт юлын клуб мөдире булып башлаган Рауил ага Димитровград шәһәрендә татар милли хәрәкәте башында торган шәхесләрнең берсе. Ул калада узатырган һәр татар чарасының сценарийында яза. Үзе үк алып та бара торган нәфис сүз остасы иде. Өлкәнең Габделҗаббар Кандалы һәм Сахаб Урайский исемендәге әдәби премияләре лауреаты Рауил Шафигуллинның тормышы һәм иҗат юлы хакында Рамис Сафин. Минем үз гомерем буена бөтен хыялым радио дикторы булырга аны сөйләгәнем бардыр инде. Авызны берип тыңлагыз, Казан сөйләдек. Мин мәгәр шул турыда хыялландым. Моннан берничә ел элек Рауил ага китапханәдә узган очрашуларның берсендә әнә шулай үзенең шигърияттәге беренче адымнары хакында сөйләгән иде. Ул инде яше 80 ягына чыккан булса да, үзе яшәгән Димитровградта гына түгел, арайрак, яшем дә зур дип тормый иде. Ульяновскига да мондый әдәби кичәләргә, очрашуларга еш килә иде. һәр көнлек һәр атналык кунагыбыз иде. Рауил абый һәр вакыт балалар белән очрашып, шигырьләрен укып, җырларын җырлап, менә гел инде якты истәлек булып калачак. Рауил ага өлкәдә 30 елдан артык чыгып килүче Өмет газетасының байтак еллар үз хәбәрчесе булып ташлады. Аннан киткәч тә газета белән элемтәсен эзмәде. Һәр чак редакциягә килеп йөрде. Язмаларын, шигырьләрен бастыра иде. Өмметне көтеп алам инде. Җомга көн җиттеме, мин инде аны көтүдән башым чыкмый, шагамда карыйм инде, шагамда карыйм инде, өмметебез киләме, килмиме дип. Инде быел 2 экземпляр язылдым инде. Кайсы берсенә бирергә аты үзләре язылмыйлар. Ул тормыштан һәр чак канагат булып яши торган ил агасы иде. Аңардан зарлану сирәк ишетәсең. Бик күп яшьтәшләреннән аермалы буларак, ул һәр вакыт позитив ясылыкта яшәде. Соңгы вакытта әдәбиятка яшьләр килү күп булмаса да, ул шул азларны таба һәм күрсәтә дә белде. Аллаһка шөкер, калганнар белән чагыштырганда безнең Сембер төбәге, Ульян өлкәсе ул яктан бай дия алмыйм. Барсы да жалт иткән безнеңчә сөйли белмәсә дә, безнеңчә иҗат итә белмәсә дә, алар тырышалар, булдыралар. Узган гасырның 90 елларында милли хәрәкәт башлангач, ул Димитровградтагы татар автономиясен оештыруда да катнашучыларның берсе булды. Ул шунда безгә катнашып, шундый актив эшләгән кеше иде. Ул бөтен безнең өчен инде теге бөтен турнирларда да, ниндидер мероприятиеләрдә гел алып баручы иде. Шундай кызыклап, кызык сөйләп, үзеннән фантазияләп китнәстәдер, сөйләп алып шулай килдереп алай инде шундый. 30 елга якын бергә аралашып, сабантуйлар үткәреп, бергә сабантуйларны алып барып, төрле мероприятиеләрдә бергә җырлап, биеп, рәхәтләнеп, аралашып, серләшеп яшәгән кеше бит ул безнең. Рауил абыйның туган авылы Парау, Габделҗаббар Кандалы яшәгән авыл белән күршелә генә була. Кандалы Парауга еш килеп йөргән. Аның танылган Сахиб Җамал поэмасының прототипы да Парауда яшәгән. Шуңа күрә соңгы елларда Рауил ага Кандалы иҗатын тирәнтен өйрәнү белән дә шөгыльләнде. Кандалыйның шигырьләре алар бит язма хәлдә түгел, телдән телгә күчеп өйрәнелеп. Минем әбием моны күп еллар Ишкаенда, Малыклы районында, Яңа Малыклы районында яшәгән кеше. Анда Ишкаенда бик күбесе әле дә беләләр, язмалар сакланган. Оннан соң Зирекле Куак авылында, 14ләп шигырь Кандалыйның Зирекле авылында. Вакытлар табылмыйдыр, якут белән якутлар табыладыр, вакыт белән менә шул ул Зирекле Куак авылының бер өйнең чармасында, чардагында табылган шигырьләрнең берсе ул. Ул авылдашы, Тукай премиясе лауреаты профессор Ибраһим ага Нуруллин турында да бик күп истәлекләр сөйләргә ярата иде. Ул кайткачтан инде ул
bir аяқсыз ей бит инде. Артыннан еріп, аларның артларынан еріп жүрген кебек Розалин апа белән урам буйлап уссалар да, сазда, су буенда, чишмәләрдә карап жүрсәләр дә, без алар артыннан бер делегация шикелле малайшалай, бер тукталмыйча калайык. Һәр чак шаян күңелле, җыр телле, дистәгә якын китап авторы, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Ульяновск татар язучылары берләшмәсе рәисе узган атнада безнең арабыздан мәңгелеккә китте. Күп халык җыелырга ярамаса да, аны узатырга байтак кеше килгән иде. Аның кебекләр турында байтак китаплар чыгарып, үзе исән чакта үзенә һәйкәл куеп калдырды диләр. Шагыйрь 79 елдан соң кабат туган авылның изге туфрагына кайтты. Аны Парау зиратына җирләделәр. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар. Фирдания Нугаеваның «Бер буенда балыклы» дигән китабын кулыңа алсаң, гаҗәпкә каласың. Саллы, затлы, иң мөһиме, бик бай тарих тупланган анда. Сүзебез Кукмара районы Балыклы авылы турында бара. Әлеге салада булып, аның тарихы, бүгенге яшәеше белән Ләйсәнә Садретдинова танышып кайтты. Ә ни өчен нәкъ менә әлеге авыл сайланды? Сюжетны карагач аңларсыз. Без нәкъ менә көзнең бик матур төсләргә бай вакытында Кукмара районы Балыклы авылына килеп төштек. Ни өчен дисәгез, Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты оештырган авыллар бәйгесендә нәкъ менә шушы Кукмара районы Балыклы авылы җиңүчеләренең берсе. Бу гаҗәп тә түгел, чөнки күреп торабыз, авыл төзек, мәчетләреннән азан тавышы яңгырый, яңа йортлар төзелә, урам тулы халык, бала-чага, транспорт, кыскасы гөр килеп тора Балыклы. Билгеле инде һәр авылга килеп төшкәч, безгә аның тарихы кызыксындыра. Менә без хәзер нинди урам буйлап барабыз? Безнең бара торган урамыбыз монысы Үзәк урам дип, элегрәк инде Таш урам дип тә әйткәннәр. Каядыр 30-нчы еллар тирәсендә бу урамга инде яхшы итеп таш җәелгән, кулдан җәелгән, от белән ташып, астында кызыл команың ничек куйган шулай тора иде. Һәм инде бу асфальтны җәйгәндә дә монда безнең инде шул элеккеге таш өстенә асфальтны җәеп куйдылар. Һәм асфальт бер җирдә бер нишләмәй. Кукмара районы Олыяз авылы урта мәктәбе директоры Алмаз Миннәхмәт улы Гарипов авыл тарихы белән таныштырырга алынды. Ә кулында бик калын китап. Баксаң, ул шушы авылның тарихын туплаган басма икән. Әлеге китап инде безнең Балыклы авылы китабы. Ләкин инде шушы китапны укып караган кеше бу Балыклы авылына гына түгел, безнең райондагы авылларга, республикабызга һәм инде шулай ук республикабызга ятып торган башка өлкәләргә дә кагылышлы материаллар бар әлеге китапта. Һәм инде шушы китаптан инде документларга нигезләнеп, тегендәй мондый риваятлар белән генә түгел, әлбәттә, без үзебезнең авылыбызга 1678 елда һәм аннан берничә ел, 50 елга иртәрәктә бәлкем инде нигез салынгандыр дип уйланыла әлеге авылыбызга. Ни өчен Балыклы дип аталган? Әби сөйли торган иде, әти белән инде зур балыкларны от арбасына алып кайтып, әтиләр, бабайлар ике куллы пычкы белән кисеп бүлешәләр иде дип әйтәләр иде. Шундый сүзне минем ишетеп калганым бар. Шуңа күрә инде балык сүзеннән. Менә гомумән бүген авыл ничек яши? Авылның киләчәге бар дип әйтәсем килә. Бүгенге көндә инде 370 кеше исәптә тора безнең Балыклы авылында. 114 хуҗалык барлыгы. Эш инде төп эш белән тәэмин итүчебез безнең Урал хуҗалыгы бит инде. Нык хуҗалык булгач вакытында хезмәт хакын түләп баргач инде һәм ул ос түгел. Шундый белән инде яшьләрдә калалар дип әйтәсем китә. Авылның киләчәге бар, өметле. Урал авыл хуҗалыгы дигәннән сюжет башында әйтелгәнчә, Балыклы авылы Бөтендөнья татар конгрессы оештырган татар авылы бәйгесендә җиңеп чыккан авылларның берсе. Ә аның турында шушы авыл кызы, бүген Ижауда яшәп эшләүче хезмәттәшебез Фәнзилә Салихова язган. Ул нәкъ менә шушы хуҗалыкның бик уңышлы эшләве, аның тырыш халкы, иң мөһиме авылның үсеше хакында җиткергән. Без басып торабыз Урал авыл хуҗалыгы кооперативының сөтчелек комплексында. Бу комплекс 15 елның февралендә төзелә башлады, һәм 16 елда төзелеп бетте. Монда барысы 1200 баш савым сыер асрала. Безнең яңа Рассвет авыл хуҗалыгы предприятие бар. Урал авыл хуҗалыгында 100% татарлар, Рассветта безнең утмуртлар яшиләр.
Ике хуҗалыкка бергә 7800 гектар сөрелек җирләре бар безнең. Барысы 390 кеше эшли хуҗалыкта. Безнең үзебезнең төбәктә авыл җирләрендә яшәгән кеше белән бөтен эшне алып баралабыз. Читтән башка җирләрдән без эшкә кешеләр чакырмыйбыз. Бүгенге көндә бу комплекста 30 тонна сөт сатыла. Ике хуҗалыкка бергә инде барысы безнең 67 тонна сөт китә һәр көнне. Шулай инде хуҗалык игенчелек белән төб инде безнең азык үсемчелектән төрләргә азык хәзерләү һәм үзебездә эшләүче, үзебезнең территориядә яшәүче халыкка терлек асрарга печән, салам, ашлык бирү өчен үстерелә. Инде яхшы әйбәт елларны инде аннан соң будайны калдырабыз инде без сатарга. Шулай ук 80 гектар бәрәңге үстерәбез. Быел инде уңышлар бик яхшы булды. Үзебездән торганның да барысын да шәһәр вакытында инде хезмәт хакы да алалар. Шулай ук инде ял йортларына җибәрәбез хуҗалык хисабына. Аннан инде мөмкинлектән чыгып мәктәпкә, үзебезнең мәчетләргә барсаң хуҗалыктан инде ярдәм итәргә тырышабыз аларында. Мондый хуҗалар барында авылның ныклы икәне көн кебек. Ерак барасы юк. Авылның ничек яшәгәнен беләсең килсә, узып баручыны туктат та сора. Без шулай иттек тә. Авылда бик рәхәт яшибез. Сөйне бит алмыйбыз авылда яшәгәнебезгә. Малайлар киленнәр белән торам. Аларның 3 балалары бар. Берсе шофер, газинурны йөртә. Берсе укытучы, килен. Авылда укый. Бик әйбәт. Юллар бар, су бар, газ бар, ут бар. Бөтен нәрсә җитеш. Яшәгән кешегә, эшләгән кешегә узмак. Рәхмәт, Дания апа. Менә шулай, авылны үзгәртеп кору буенча махсус проект язып 8 миллион күләмендә президент гранты отканнар. Яңа су үтем каланчасы быраулатырга, су һәм газ турбаларын алыштырырга ниятлиләр. Хәтта электр чыбыкларын да җир астыннан сузарга. Яңа медпункт, башлангыч мәктәп салыначак. Спорт яратучыларга волейбол мәйданчыгы карала. Анысы аерым проект. Федераль казнадан 2 миллион бирелә. Авыл аша агучы инеш буенда ял паркы ясау планы бар. Чыгымнарның яртысы федерациядан булса, яртысы хуҗалыктан. Бу Фәнзилә Салихова язмасыннан алынды. Амин, барысы да үтәлсен. Балыклы авылы хакында сез тулырак халкым минем тапшыруында карый алачаксыз. Ләйсәнә Садретдинова, татарлар, Балыклы авылы, Кукмара районы. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Алар милли жанлы. Орчалар әйтте, Гөлия мәсәгәне ясамый. Ул дишитик кенә тикми. Нишләбдем? Ничидик тә тигәм. Аккордеонист Мансур Абдуллин. Малайлар, кызлар, ансамбль безгә килеп, мәдәниятны өйрәнсәк, без инде үзебезнең мәдәниятебезне күтәрсәк, бик яхшы булыр иде. Татарстанның Теләче районына булган сәяхәтебез күп кенә кызыклы шәхесләр белән очраштырды. Халкыбызның тырыш, эш сөючән, шул ук вакытта иҗади булуына тагын бер тапкыр инандык. Бүген сезне 2 булдыклы ханым белән таныштырырбыз. Теләче районы Кибәхуҗа авылында яшәүче Рано Шәепова тарихи ватанына заманында Үзбәкстан ягыннан күченгән. Лесное авылында гомер итүче Гөлия Вохмина Татарстанга 26 ел элек Карагандадан кайткан. Оларны нәрсә берләштерә? Киләсе сюжетны карыйк. Менә бу мода театры түгәрәгенә йөрүчеләрнең республика күләм бәйгеләрдә җиңү яулаган театральләштерелгән Сөембикә биюе. Җитәкчеләре Рано Шәепова. Эшенең нәтиҗәсе күз алдында. Кече Кибәхуҗа мәктәбендә укыган 33 баланың барысы да бии. Без мәктәптән соң Рано апаның килгәнен бик көтеп алабыз. Аның кружокларында без тегәбез, биебез, поделкалар ясарга өйрәнәбез, киемнең эскизларын сызабыз. Без аны бик нык яратабыз. Бию костюмнарын Рано Шәепова һәм түгәрәккә йөрүче балалар үзләре теккән. Уста үзе дә энә җепне кулына мәктәптә укыганда ук ала. У нас был хороший педагог, учитель технологии. С того момента мне понравилось шить. И после окончания школы я поступила на портниху.
С тех пор я начала шить, практиковалась в ателье и осталась работать в ателье. Инде 2002 елда тормышы төптән үзгәрә. Гаиләсе белән Үзбәкстаннан Татарстанга Олы Кибәхуҗа авылына күченәләр. Матурлыклар тудыруын күреп, аны мәктәпкә чакырганнар. Балаларны башта кулдан тегәргә өйрәткән. Соңрак мәктәп грант отып, тегү-чигү машиналары алалар. Рана Шаипованың укучылары World Skills эшче һөнәрләр буенча дөнья чемпионатында да катнаша. Ранапа ул бик әйбәт аңлата, өйрәтә. Миңа аның белән бик кызык, уңайлы, үземне аның белән комфортно тотам. Когда дети тебя слушают такими глазами, прям вот впитывают все то, что вы говорите, то, что показывают, они прям с интересом занимаются этим. Хочу, чтобы дети тоже как бы чувствовали себя свободно. Если вдруг они куда-нибудь уедут, чтобы они себя вот держали на высоте. Рана Шаипованың уңганлыгын районда да күреп алалар. Теләшенең 7 клубын аның милли орнаментлар белән ясалган пәрдәләре бизи. Ул киемнәр дә, концерт костюмнары да, хәтта туй күлмәкләре дә тегә. Районда булган күп кенә чараларда аның кулы тигән костюмнарда чыгыш ясыйлар. В Республике Татарстан национальные костюмы, там национально все ценится. Хочется поддержать традиции костюмов, чтобы дети знали, что у них такие костюмы красивые. Вообще, вот, чтобы они своим детям передали тюбетеечки, колфаки, тоже все в национальном стиле. Мы используем для колфаков и для тюбетеечек орнаменты. Кибәхуҗа мәктәбендә эшли башлауына 13 ел. Шул арада никадәр баланы һөнәргә өйрәткән. Күпме ата-анадан рәхмәт сүзе ишеткән. 2 ел рәттән без бергә республика күләм балалар халык иҗаты фестиваль конкурсының район турында гран-прига лаек. Узган ел өстәмә белем бирү педагоглары арасында ел укытучысы бөтен Россия конкурсында җиңә. Минем менә бөтен уйлавым инде җитәкче буларак ул төнендә ял итми. Ул шушы җирлектәге, шушы районда аны бөтен кеше белә. Районыбыз зур түгел. Шуларның заказларын кабул итә. Ул бик вак сораулардан башлана инде, һәм соңгы елларда без аның зур эшләрен күрә башладык. Теләче балалар иҗат үзәгендә хезмәт куйган тагын бер ханым белән очрашу өчен Лесной бистәсенә юнәлдек. Гөлия Вохмина биредә әле клуб мөдире. Кайчандыр буш торган, эшләмәгән мәдәният йорты хәзер музейны хәтерләтә. Бүгенге көнне элекке гадәтләрне яңартып, ничек матур итеп татарча ине бизәп була. Менә максаты шул. Бу безнең татар пишмагының. Монда балалар кирип тормышка өйрәнәләр. Әлеге панноны Гөлия ханымның әнисе чиккән. Кызын кул эшләренә башта нәкъ менә ул өйрәтә. Карагандада мөгаллим психолог булып эшләгән ханым бары тик Татарстанда гына кул эшләре белән кызыксына башлый. Хәзер кулыннан килмәгән эше юк. Матур җиргә килдем мин. Кешеләр матур. Күрә беләләр матурлыкны. Аңа тартылалар. Аны табигать илһамландыра. Бистәдә төп хезмәт урман хуҗалыгы, агач эшкәртү. Биредә дә агачтан эшләнгән әйберләр күп. Без бик яратабыз урманга йөргә, анда шундый матур әйберләрне күреп, җыеп шуларны без аларга төрле исемнәр биреп, менә шундый менә бу мәсәлән ветер, җил дип атала. Бу улитка шикелле гөмбә, агач гөмбәсе бу. Менә аларны күрә белергә кирәк. Безнең тагын монда бер технология бар, ул квиллинг атала. Без вообще почти 30 технология белән эшлибез. Бу безнең балалар пишмагы. Һәм менә бу стена безнең шундый технология белән ясалган, киносайга дип атала. Менә ул отходное сырье, второе сырье дип атала. Оста куллы ханым бер нәрсәне дә ташламау яклы. Һәр нәрсәдә матурлык тудыра белә ул. Биредә хәтта бер тапкыр кулланыла торган кашыклар, пычаклардан да сәнгать әсәрләре тутырганнар. Бүлмәләр җитми башлагач, без гримеркага күчтек. Монда да ясадык менә шундый матур бүлмә. Менә безнең малайлар
бу картинаны пробкадан ясады. Һәр иҗат җимеше туар алдыннан тәрбияви яктан да сөйләшүләр бара. Балаларга да кызык, алар әти-әниләренә үз куллары белән эшләгән бүләкләр бирә, һөнәргә дә өйрәнә. Гөлия Вохминаның дәресләренә балалар да, олылар да бик теләп йөри. ТССРның 100 еллыгында игътибарсыз калдырмаганнар. Юбилей датасына 100 сувенир ясаганнар. Менә миңа кемдер орчалар әйтте. Гөлия нәрсәгә ясамый? Ул дишитик кенә тикми. Нишләп Ничитик тәтегәм. Бүгенге көнне менә шулай итеп. Гөлия Вохмина катнашкан конкурсларны, алган дипломнарын сана бетерерлек түгел. Әле менә быел да җиңүнең 75 еллыгына әзерләнгән эшләр белән районда беренче урын алалар. Бүген аның чиккән кулъяулыклары районның бренды булып санала. Бүген без сөйләгән татар ханымнары халкыбызның тырышлыгына, уңган булганлыгына чын дәлил. Иң кыйммәтлесе, алар бу һөнәрләренә балаларны да өйрәтә. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Теләче районы. Бүген яшь буын татар мәдәнияте белән кызыксына, ана телендә сөйләшергә тырыша. Үзбәкстанда яшәүче милләттәшебез Мансур Абдуллин бала чактан ук татар музыкасы, мәдәнияте белән мавыга һәм туган теле турында да онытмый. Яшьлек татар ансамблендә баянчы һәм хореограф буларак, ул тамашачыларны үзенчәлекле чыгышлары белән сөендерә. Әлеге яшь һәм энергиясе ташып торган милләттәшебез турында тулырак киләсе видео язмада. Мансур Абдуллин 1995 елның 25 ноябрендә Ташкентта туган. Гаиләләрендә һәр вакыт милли гореф-гадәтләр саклана, татар телендә сөйләшәләр. Мансурның әби-бабайлары аны тәрбияләүдә аерым урын тоткан. Музыкага да мәхәббәт аңа нәкъ менә алардан күчкән. Әниемнең әтисе фронтовик булган. 15-16 яшында фронтка добровольец булып киткән, анда сугышкан. Ул инде любитель булып мандолинда уйнаган. Әтиемнең әтисе дә гармунда уйнаган, любитель булып. Кичкенә булган пайтымда шул гармушканы күрдем, әтимдән сорадым, нәрсә икән ул дип. Мин әле анда яшәдем, 6-7 яшәдем. Ул миңа читер биргән, шул гармушканы уенчак булып алып, уйнашы башладым. Ниндидер музыкалар чыгышы башлады. Шуннан соң әти-әниләре аны музыка мәктәбе каршындагы баян аккордеон классына бирергә карар кылалар. Уку вакытында ул күп кенә музыкаль конкурсларда катнаша һәм призер була. Мәктәпне тәмамлаганнан соң Дәүләт консерваториясе каршындагы музыка лицейына укырга керә. Шул ук чорда Мансур Абдуллин Дуслык татар ансамбленә дә эләгә. Шул ансамбльнең җитәкчесе Раиса Баймурзина, ул заслуженный работник культуры Республики Татарстан, шулай ук кавалер ордена Дуслык. Анда инде татар фольклоры биюләрне өйрәндем. Аннары ул яшьлек ансамбленә килә, биредә ул хәзерге вакытта да концертмейстер булып эшли. Шулай ук монда татар халык биюләре ансамбленең нәни катнашучыларына дәрес бирә, алар белән төрле чараларда чыгыш ясый. Барыннан миңа малайлар, кызлар ансамблебезгә килеп, мәдәниятне өйрәнсәк, без инде үзебезнең мәдәниятебезне күтәрсәк, бик яхшы булыр иде. Ансамбльдә катнашучылар махсус татарлар тапшыру өчен музыкаль бүләк әзерләгәннәр. Алар репетиция ясаган арада берсенең әбисе безгә оныгын ни өчен нәкъ менә шушы татар ансамбленә биргәне турында сөйләде. Шул үзебезнең гадәтләрне белеп үсүен, татар моң көйләрен ишетеп, биюләрен күреп, биеп йөрүен теләп калдым. Бию укытучысы Масын турында шуны әйтсем мөмкин, без аны беренче көннән үк яратып калдык. Ул балаларга карата ихтирамлы һәм шунда ук таләпчән. Балалар белән яхшы эшли. Һәр баланың күңелен табырга тырыша. Гөлия Садыкова, Сәрвин Аскаримова, Татарлар, Үзбәкстан Республикасы. Бүгенгә менә шулар, бердәмлектә көч диләр. Бергә булыйк милләттәшләр. Исәнлектә күрешергә язсын. Сау булыгыз.